Тудым. Буинский район. Авылым Черкишмяково. Татарча Ишмунча. Казанский губерна. 17 ел тудырды мине 11 бала. Тордык 27 елга кадәр. Шул авылда кулак дип мине куаладылар. Школдан кулак дип куаладылар безне авылдан. Безгә бер нәрсә алымсыз, нисез китәргә туры килде Ленинградка. Минем анда торадыр бер абыем. Ну, аның квартира юк иде, но ул загород барып тапты анда летний комната, шунда без җыелыштык. Это 32 елына. Карточный системада документларыбыз беребездә дә юк иде, безгә бирмәделәр. И без тордык шунда, тотындык эшләргә, торырга, 41 елга кадәр. Ленинградта мин эшләдем, и Петергофта тордым, и 41 елны, 41 елны, 7 сентябрьдә безне оккупировали немецләр. И шул көннән алып безгә туры килде 43 елга кадәр концлагерда Гатчинда. Город Гатчина. Илттеләр безне немецләр Германиягә, ну не доехали. Алар остановили Латвияда. И Латвияда калдырдылар, и шу без немецләр белән тордык анда равно бер ел. И 14 октябрьдә килделәр урыслар. И шуннан вот тора. И за это время уже мин югалттым әниемне, күмдем, күмдем абыемны. И безнең семьябыз әзәйде уже. Бер абыем сугыштан кайтмады дөньяга, племяннигым сугыштан кайтмады. Шулай итеп без тордык немецләр Латвияда 44 елга кадәр. Урыслар килде, аннан безгә инде кая да кайтырга урыныбыз юк иде. Урынна безне өйләребезне бомбили. Шул сәбәпле без калдык Латвияда. И мин чыктым. Кияүгә таптым ике игезәк бала. Шуларны үстердем. 20 яшемдә улымны югалттым. И менә шушы көнгә кадәр яшимен үземнең кызым белән.